Узак еллар башта укытучы, аннары районның мәгариф бөлеге җитәкчесе булып эшләгән Төхфәт Биктимеров Татар Сайманы авылының 1973 елда Яңат Зельян мәктәбенең 1-нче чыгарылыш сыйныф укучысы була. Сәйит ага аларны 5-нче сыйныфта укыта. Сәйит абый ул великий строитель иде. Хәзерге весь корпуслар аның вакытында төзелде практически. Вот. Бу зданиены 3 октябрьдә 1973 елны açtılar. Bu şunda idi lineyka. Вот. 73 yılını. Biz məktəbini bitirdik 74 yılını. То есть biz bizning klassdan da paralelniy klassda biz первый выпускниклар bu zdanиядан. 1956 елда шушы авылда туган, бүген зур эшмәкәр Кәрим Адыловның хәтерендә исә Сәгыйть аганың директор булып эшләгән елларында булган бер хатирә сакланып калган. Строгыйдан иде, ну бик особо урушымда иде. Мен берче исемдә бер случай. 9 класста мен частник тарайдым артка как Олег Кошевой, подражатель молодой гвардии. И бір раз опоздать деп келем бір унчат. Сәйит абы кабасте басқан тұра. Мен әті әмен күрмеді. Төкіріклеп чечен артқа тараған шкулға келе абид бағырында. До сих пор исте тұра. И уялам нитерге де опаздый терге сәйбан сүздері. Бу көнне генә түгел, башка вакытларда да зак еллар авыл мәктәбендә директор булып эшләгән Сәйит аганы җылы хисләр белән еш искә алалар. Ул мәктәптә җитәкчелек иткән чорда авылда 5 тапкыр яңа мәктәп төзелә. Мәктәп төзетте, Пабразный мәктәп, хәзер ак мәктәп. И икенче мәктәп төзеде. Так ул тырышты, чтобы безнең балалар үзгә авылларга йөрмәсеннәр укырга. Так үзләренең авылларында укысыннар. 1920 елда туган Сәйит абый бала чакта аттан егылып имгәнү сәбәпле армиядә хезмәт итми, сугышка да алынмый. Аңа 19 яшьлек егеткә 1942 елда авыл мәктәбен шаны тапшыралар. Минем бабам Гзёнов Юнис Юсупович, ул биредә директор школы булган. 42 елны ул киткән войнага. 42 елны рания әйтте киткәндә Зав районлар киләләр бабабызның evine прощать ителергә. И Зав районы әйткән: "Ну, Гзюнов, кого оставляешь вместо себя?" Я дигән вместо себя оставляю только Хайрова. Именно бабам, минеке, Юнис бабам. Аны пионер-вожатым эшкә алган булган да була. Ярты гасырга якын педагогик стажы булган Сәйит аганың 100 еллыгына багышлап куелган истәлек тактасын ачу тантанасына кызы Луиза да кайткан. Мой папа был человек такой с большой буквы, учитель с большой буквы. Поэтому он был для всех в селе как бы образцом. Все его слушали, за советом к нему всегда обращались. Поэтому мы старались как-то соответствовать ему, чтобы не подводить. Поэтому я сказала, очень ответственно и очень я рада, что у меня был такой папа. Узган гасырның 60-70 елларында Татар Сайманы авылы мәктәбендә 1200-гә якын бала укый. Укыган вакытта бу советский урамнан баралар әмән зур заводтан чыккан шикелле. 1200 ученик иде. Бирләре бара тингә, бирләре килә обратно. Укырга практически разместить сколько количество учеников практически не было. И поэтому велика заслуга Сәйит Каюмышника. Шул вакытта краткое время построил ун ел içinde шушындай средний школаны. Мәктәптә Сәйит ага Хайров директорлык иткәндә һәм аннан соңгы елларда да татар теле фән буларга укытыла. Ләкин моннан 4 ел элек ул бөтенләй укытылмый башлый. Мәктәптәге 78 баланың 25-е татар милләтеннән. Родительский собраниеларга җыябыз, сөйлибез улар белән. Рөхсәт бирмиләр балаларына. Безгә шулай үгәтәләр. Мәктәпне укып бетергәнчә безгә ул татар теле кирәк. Безнең мәктәпкә 5 авылдан балалар йөртелә. Ул Изикеева, Чувашский Сайман, Поспеловка, Кычкарлей. Алар барда рус авыллары. Шунарга күрә балалар килә безгә рус мәктәпләреннән. Рус мәктәпләреннән килә. 25 бала бит татар. Анда и күп балалар безнеке приемный балалар. Алар тоже барысы да рус балалары. И шунарга күрә бездә авыррак хәзер авыр булды изучение татарского родного языка. Бүгенге мәктәп директоры Мәрьям Мәүлүтова үзе дә әлеге мәктәпне тәмамлаган. Татар телен һәм әдәбиятын дәресләрдә укыган. Мин укыдым бу мәктәптә. Татар телен преподавал безгә Гөлҗибәри апа.
очень не иди, шунда ответственный иди, без шигерлер не иди, без литература бар иди, әдәбият и не русский мен татар теле бар иди. Ренейк шигерлер не идик, уки идик. Мин бик анага благодарна. Без язалам да татарча, уки алам да татарча мин. Элекке елларда да, хәзердә берничә телне белү беркемгә дә комачаулык итми. Саубулашыр алдыннан Мәрьям ханым бу уку елыннан мәктәптә рус, инглиз телләре белән бергә татар телен укыту буенча да эш башларга вәгъдә итеп калды. Димәк, көзен татар сайманында кабат очрашачакбыз әле. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.